Вот теперь сходитесь. Вот девочки ушли, теперь вы сходитесь. Сахрада ничек кенә елмайсалар да, ничек кенә киенсәләр дә, җырчылар да гафу бик. Стоп. Она вышла, да, теперь можно поднимать ваш. Здесь только вот провод, мне кажется, вот переходник попал. Хорошо, понял, спасибо. Счастливо, Саш. Давай, счастливо. Ну вот видите, все в порядке. В смысле, связь нашлась? Да. Все, хорошо. Все нашлась связь, да. Башка дуэтлардан айырмалы булары Вероника Айдар дуэты бернинди репетициясыз бары тик татар җыры көнендә генә оешты. Куркыта. Татар җыры фестивалендә катнашу бәхетенә ирешер өчен ел буена бер туктамый эшли. Фестивальнең оештыручылары көчләрен, йокыларын кызганмыйча, шараның барлык асылын ямен халыкка, тамашачыга җиткерү, тарихта мәңгеләштерү өчен әйтеп бетергесез зур эш баш җиңүчеләрне билгеләп, фестивальгә аларны күрү теләге белән килә. Шулай итеп, һәркем өчен татар җыры ул хыял. Һәм ел ахырында 2 көн эчендә ул тормышка аша.